Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгында бөтен Россия конкурсында җиңеп чыккан талантлы мөгаллимнәрне бүләкләделәр. Җиңүчеләр белән министр Илсур Хадиуллин очрашты. Укытучыларга мактау грамоталары, рәхмәт хатлары тапшырды. Макет марсианской базы, который ребята разработали, чтобы можно было строить под поверхностью Марса. Анна Григорьева менә шундый гади үрнәкләр, макетлар, уеннар, китаплар аша балаларны белем дөньясына алып керә. Менә 6 ел инде ул галәм разведчиклары отрядын җитәкли. Кичкенә эзләнүчеләр йолдызларны, яңа технологияләрне, үрнәген, галәмгә очыш үзенчәлекләрен үзләштерәләр. У нас отряд поделен на такие микрогруппы, называются экипажи. И вот в этих экипажах ребята как бы совершают такой виртуальный полет по вселенной знаний. Осваивают различные специальности, которые связаны с космосом. Отрядның төп байлыгы 2017 елда халыкара галәм станциясендә булып кайткан әлем. Анна Григорьева балаларга өстәмә белем бирү педагогларының йөрәгемне балаларга бирәм дигән бөтен Россия конкурсында абсолют җиңүче булып танылды. Конкурсның финалы Санкт-Петербургта узды. Я, наверное, не делала ничего специального, то есть просто говорила с ними, да, рассказывала о том, что я люблю, что мне нравится. И, как известно, хороший пример, он заразителен. Мөгаллимнәрнең бөтен Россия конкурсы җиңүчеләре белән Республика мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин очрашты. Җиңүчеләрне мактау грамоталары, рәхмәт хатлары белән бүләкләде. Нәтиҗәле хезмәтләрен билгеләп үтте. Икенче елга бу конкурс безнең республикада булачак, Казанда. Чөнки шушы йөрәгемне балаларга бирәм дигән конкурста җиңеп Россия күләмендә мен җиңүче булып, абсолют җиңүче булып кайткан Григорьева Анна Игоревна ул безнең республикабызга шушындый бүләк алып кайтты беренчедән, икенчедән бөтен Россиядән килгән һәрбер катнашучы безнең республикабызда Казанда үзләренең мөмкинлекләрен күрсәтергә тиеш булалар. Без моңа бик шатбыз. Татарстаннан барлыгы 7 мөгаллим зур казанышлар өчен конкурста призлы урыннарны яулады. Фәнис Мөхәммәтов, Мурат Мешин, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.